Cevdet Tercümanov, Eteşkey, Ersem Tavır Hacı Ahmatov. Dingiz, zep-зеңгәр дулкынлы кара диңгез буенда аюдак, ягъни аю кыя, аю тау. Әйтерсең кыя тау түгел, чыннан да биниһая, дәү аю җанвар. Артыктан бер читкәрәк китеп ятканда, шаушулы балалар дөньясын кызыксынып күзәтә. Балалар биредә ак тәнле, сары, кара тәнле җир шарының төрле илләреннән. Алар чыр-чу киләләр, йөгерәләр, сикерәләр, туп куалар. Кыяр диңгез уфына кереп күңелгә ярда зур учак дәләтеп җибәрәләр. Искиткеч күңелледер, искиткеч рәхәттер аларга. Аюдак та алар белән бик рәхәтләнеп уйнар иде дә. Юк шул, булмый, ярамый. Ул артык дәү, артык авыр гәүдәле. Көннәрдә бер көнне аюдак гаҗәпкә калды. Әнә нәрсә уйлап тапкан бит балалар? Янәсе кем җын әтәч булып кычкыра белә. Мин татар кызы, туган җирем Аксу, исемем Алсу. Кикрикук! Ха-ха-ха! Дип дәррәү көлеп җибәрде балалар. Кикрикук! Дип кабатлады кызыл бантиклы татар кызы Алсу. Һәм кинәт кемдер берәү: "Түгел, алай түгел. Айси нахин, хинди телендә. Алай түгел. No, инглизчә. Алай түгел." Алсу кинәт сулгып еларга кереште. Шунда Хуҗа Насретдин булып киенгән мәзәкче абый эшне җайларга ашыкты. Безнең артыкта 10 дружина. Әйдәгез һәр дружинага бер әтәч. Бу яңа уен һәркемнең күңеленә хуш килде. Учак телләре тагын да искәрәк үрләде. Төнгә шәмәхә күк йөзенә меңләгән ышкыннар сибелде. Кемдер кычкырып килде, кемдер биеде, җырлады, кемдер курай уйнады, кемдер дәррәү кул чапты. Иң элек ерак-ерактан Лаус иленнән килгән игезәкләр Пахусау белән Пахубау алга чыктылар. Экикик, экикик. Түгел, алай түгел. Япон кызы Ханако. Коке, коко. Юк, алай түгел. Әтәч алай кычкырмый. Чуендай кара тәнле кичкенә генә малай Хатбу урындыкка менеп басты. Хатбу Эфиопиядан, Амхар кабиләсеннән. Кукулу. Түгеллә инде бетне яшамаган. Гарәп малай Тауфик тагын да ныграк тырышты. Башта ул зур әтәч булып кычкырды. Аннары яшь әтәчен ташыйламакчы булды. И-у, ки-ки-ки. Якында килми. Булмады. Шулай итеп әтәчләребез ничек кенә әтәчләмәсен, эшләре пешеп китмәде. Тик учак кына үз эшен җиренә җиткереп башкарды. Һаман дөрләде, һаман үрләде. Вакыт узган сизмәде. Кич үтте, төн җитте. Алтын урак булып, аюдак артыннан ай калкып чыкты. Әтәчләр ярышы яңа тамаша иде күрәсең. Америка кызы Дениза, Һиндстан малае Сантурам, Франциядә Мишель, Кубадан Леслея, рус малае Ваня. Кокиду, кукурику, кокорико, кикирики, кукарику. Һәм шунда әйтте мәзәктәр остасы Хуҗа Насретдин. Эй җир уллары, тыңлагыз, сезгә әйтер сүзем бар. Инде мең еллар буе әтәч кешеләрнең дусты, гәрчә ул һәркайда бер үк авазлар белән кычкырса да, аны һәркем үзенчә ишетә. Ягъни һәр халык аны үзенчә тыңлый, үзенчә аңлый. Менә шундый ул безнең әтәчкәй. Кырымдагы Артык Республикасының кечкенә гражданнары җеп-җылы зәп-зәңгәр кара диңгез буенда, аюдак итәгендә әтәчкә әнә шундый лаеклы мәдхия җырладылар.